Хайырлы көн, исәнмесез. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә без ишек поэтик спектакль турында сөйләшәбез. Бездә кунакта әлеге спектакльнең нигезен шагыйрә Луиза Янсуар, аның әсәрләре әлеге спектакльнең нигезен тәшкил итә. Спектакльнең режиссеры Резида Гарипова һәм актер Идел Кыямов. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм инде әлбәттә беренче сорау Луиза сезгә булыр. Менә бу ишек поэтик спектакльнең идеясы ничек туды? Ни өчен сез аны спектакль итәргә булдыгыз? Рәхим итегез. Безнең Резида белән моңа кадәр хезмәттәшлек иткәнебез бар иде. Бу бер ел элек булды. Рәдиф Хаташның шигърияте буенча Йылдыз Миңнуллина һәм мин эшләгән сценарий буенча Резида Одиссея дигән шигъри музыкаль спектакль куйган иде. Бу Камалның кече сәхнәсендә булды. Һәм шуннан соң Резида белән эшләү безгә бик ошап калды. Аннары инде калептәшләр белән дип әйтимме, без үзара минем иҗат буенча нидә булса эшләргә дигән ният тугачтан, минем күз алдыма иң беренче булып Резида килеп басты. Һәм минем шигырьләрдән кешеләргә аларның язмышлары, аларның уй-фикерләре, дөньяга карашларын чагылдырган ниндидер бер шундый спектакль формасындагы проект эшлисе килде. Резидәгә шалтыраттым һәм Резида әйдә, очрашабыз, эшлибез диде. Шуннан башланды. Ни өчен ишек дип атала ул? Дөресен әйтимме? Дөресен генә әйткән вакытта безнең өчен бу эксперимент тагын бер яклап әле Калеп өчен беренче тапкыр Калеп угыл иҗат лабораториясе мәйданында булачак. Моңарчы без башка мәйданнарда эшләп караганыбыз бар иде. Менә угылда безгә шушлай мөмкинлек бирделәр килергә, эшләп карарга, эксперимент ясарга. Һәм булар бездән сорыйлар инде, исеме ничек булачак спектакльнең. Без Резида белән әле сценарийны язу этабында, ну ярар, ишек дип җибәреп торыйк инде дидек. Һәм шулай ишек дип җибәреп тордык та, ул аннан соң үзеннән үзе шундый логик рәвештә үз мантыйгы белән шулай ишеккә әверелде дә, аның исеме шулай булырга тиеш булып чыкты. Хәзер инде әйдәгез трейлер карап китик. Шушы ишек спектакленә багышлап трейлер әзерләгәннәр. Рамил? Зәңгәр буяу белән күләгәмне минем киндереңә сеңдер. Фонарьларны сүндер. Аккордеон ярда, төнге Монмартрда, уянырга инде каршы түгелсеңдер. Һәм айбагыр башлы
Yıldızlarını tanıp Париж күген ярып сүрәнләргә сау. Әнә каршыбызга килгән Әрликинне Пьеро еламсырап төнгә озатып калды. Зәңгәр бию биеде газ алулары, мин дә кыюланып болытлардан узам. Әнә, күрәсең, башын кыңгыр салып, барға кереп бара, без сагынган Сезанн. Әсең иләсләнеп кунак чакырасың. Кемнәр якында соң? Килсен әйдә, килсен. Илдә киндерләрен диварларга алар, әйдә бер-берсеннән рәхәтләнеп көлсен. Ni tendrás más amores conmigo, te lo juro que no volveré, aunque me haga pedazos la vida, si una vez con locura te amé, ya de mi alma estarás despedida. No volveré, te lo juro por Dios que me mira, te lo digo llorando de rabia, yo no volveré. Каянагыдыр бу кадәрле сагыш. Әнә яр буенда аккордеон таныш. Сүнсен бу дөньяның сүрән уты, сүнсен. Сыры диварларны дөрләп мәкләр күмсен. Чәчләреңнең синең түгел, фонарьларның йөнтәс көлтәсеннән төнге күк байкалсын. Йокысыннан айнып, сискәнә дә Казан, кыяр кыймас кына, сорый, без кайдасың? Рәхмәт. Һәм инде сорау Резеда сезгә булыр. Сез бу башта Луизага сорау. Төп идеясы турында ишетәсе килә бу спектакльнең. Спектакльгә кадәр мин бераз гына ролик турында әйтеп үтим инде. Менә бу шигырьне Резеда спектакльдә бөтенләй икенче төрле формада бирә. Аның укылышы бөтенләй икенче. Менә бу спектакльне әзерләүебезне белгәч, ТНВ журналисты Гөлчәчәк Шәйхетдинова рухланып, менә шушындый гасыр башындагы Париж, Монмартр мохитен тудырып, менә шушындый ролик әзерләде. Бу аның зур эше, безнең өчен бик күңелле күренеш булды һәм әле спектакльдә дә аның тагын бер ролиге булачак. Мин форсаттан файдаланып Гөлчәчәккә бик зур рәхмәт әйтәсем килә аның эстетикасына күрүенә. Спектакль турында тулырак Резедәгә сүз. Идеясын аңлатсагыз иде Резеда, рәхим итегез. Микрофонга басып, рәхим итегез. Без гомумән Луиза белән җыелгачтан инде шигырьләрне ничек итеп берләштерергә һәм нинди бер аларны
бергә тоташтыра торган җеп табырга дип уйлый башладык. Һәм нигәдер иң беренче булып бала образы килде һәм кечкенә генә Алиса в стране чудес дигән китап искә төште һәм менә шул кечкенә генә бала ничек төрле ишекләрне эзли. Ничек бу дөньяда чыгыш Үзен табырга. үзен табарга, ничек яңа дөнья ачарга тели. Һәм менә шул кечкенә бала ничек итеп ишекләрне эзләү һәм менә шуннан алып инде безнең төрле образлар тула башлады. Безнең 8 актер бу спектакльдә катнаша һәм 15 музыкант. Менә шундый зур состав белән без инде бу спектакльгә килдек. Күпме бер 16 шигырь. 16 шигырь барлыкка килде һәм инде бөтенесе дә булган шигырьләр, яңа язылган шигырьләр булмады. Анда бала чактан әле 16-15 яшьлек вакытта язылган шигырьләрдән башлап. Ләкин иң мөһиме бу Луизаның тормышы турында да түгел. Ниндидер бер шагыйрь тормышы турында да түгел. Бу безнең турында, бәлки менә минем яшьтәге яшьләр турындадыр. Без бүгенге көндә бу дөньяны ничек итеп аңлыйбыз, ничек итеп аны тоябыз, нинди проблемалар безнең өчен хәзер мөһим. Чөнки Луизаның шигырьләре алар анда бер лишний сүз дә юк. Һәр сүзе, һәр ныктасы, һәр өтүре барысы да ниндидер үзенчә мәгънә белән тулы. Шуңа күрә һәр шигырьне укыганда без спектакльне берничә блокка бүләргә булдык. Беренче блогы югалган ишек дип атала. Аннан соң инде бер катлы ишек. Югалган ишек монда ялгызлык турында, бер катлы ишек балачак турында, үз ишегем мәхәббәт турында, исәр ишек иҗат турында һәм давыллы ишек инде социаль ниндидер безне борчыган проблемалар турында. Һәм менә бу шигырьләргә килгәндә, аларны разбирать иткәндә инде мин үзем өчен Луиза иҗатын да әлбәттә яңадан ачтым. Ләкин мин ул шигырьләргә бу шигырьләр менә Луизаныкы, аның ниндидер иҗаты дип карамадым. Мин ул шигырьләргә яңа шагыйрьләр иҗатына караган шикелле карадым. Менә бүгенге заманда яши торган шагыйрьләр иҗатына шикелле. 60-нчы елларда эшләгән шагыйрьләр, менә 60-никлар диләр инде аны, алар менә үз чырын хәзер ул эпохага без алар шигырьләре аша карыйбыз. Алар шигырьләре аша без ул 60-нчы елларны тоябыз. Менә безнең елларны без нинди шигырьләр аша тоябыз? Безнең елларны нинди кешеләр хәзер создавать итә? Менә бу дөнья поэтик дөньяма безнең дөнья бүгенге чорда, әллә прозаик дөнья микән? Мин режиссер буларак менә прозаик әсәрләр белән дә эшләдем, драматургия белән дә эшләдем, замана драматургия белән дә эшләдем. Ләкин менә поэзия заманы микән, бүгенге заман дигән сорауга менә шуңа күрә бәлки бу спектакльгә алынганмындыр да мин. Чөнки менә минем өчен шул иң мөһим бүген. Поэзия заманы микән? Чөнки без хәзер бик дөрфа кешеләр, бик реалистик кешеләр. Һәм менә шуңа күрәдер менә минем окружениедә шигырьне аңлый торган кешеләр бик аз. Алар өчен интернет ширтләрендә булган цитаталар Шуннан узмыйлар. Алар өчен цитаталар аңлаешлырак поэзияга караганда, поэзия алар өчен
авырдыр дип уйлыйм. Һәм менә шуның өчен бу шигырьләрдә эшләгәндә кешегә поэзия ул безнеке. Поэзияны аңлап була, поэзияны тыңлап кына түгел, укып кына түгел, поэзияны бер ниндидер образлар аша гына тудырып була. Менә без Идел белән эшләгәндә Идел сөйләп күрсәтер, әгәр дә һәр сүздә берәр образ тумаса, сүзнең мәгънәсе бетә. Менә бүгенге көндә инде сүзнең гомумән мәгънәсе сәхнәләрдә бетә башлады. Актерлар күбесе сөйләшә белми, режиссерларга ярый безгә рус телендә дә сөйләшсәк. Менә актерлар сөйләшә белмәве, сәхнәдән сүз ишетелмәве. Менә бу бит инде сүзнең бәясе бетә турында бара. Әгәр дә инде татар теле турында гына әйтмәсәк, гомумән иҗат турында әйтсәк. Һәм шуңа күрә поэзиядә кашып булмый. Декорация артыннан да кашып булмый. Режиссерның ниндидер чишелеше артыннан да кашып булмый. Поэтик спектакльләрдә актер гына кара һәм сүз. Менә бу сүзне ничек итеп актер аша уздырып, үзенең нинди булса да образлар тудырып, ничек итеп аны кешегә, бүгенге заман кешесенә ничек итеп аны җиткерергә, менә шунысы иң төп задача шул булды. Шулай да Резеда, менә бу сезнең бер автор белән эшләнгән беренче поэтик спектакль. Луиза белән Сезгә авырмы бер-берегез белән менә фикергә килү, уртак фикергә килү? Чөнки Луиза ул үзенә дә һәм башкаларга да таләпчән шәхес буларак без беләбез, мәсәлән. Һәм ул иҗат кешесе шул ук вакытта ничкә күңелле. Сез аның идеяларын, ул сезнекен аңлыймы? Без бит Луиза белән спектакльнең сценарийын гына ясаганда аралаштык. Резеда мине әле репетициягә беренче тапкыр кичә кертте. Аңа кадәр гомумән ишекне теге яктан яптыра иде. Чөнки бәлки Луиза шигырьләрен язганда ул бит инде үз эмоцияларын, үз фикерләрен кертә. Мин ул шигырьләрне ничек итеп халыкка җиткерү турында уйлыйм. Шуңа күрә ничек итеп аңлаешлы җиткерү турында уйлыйм. Шуңа күрә кичә керттем, белмим нәрсә уйлагандыр. Ничексең, Луиза, ничек сезнең? Безнең Резеда белән мин гомумән үзем ышана торган һәм тулаем ул кешегә таяна ала торган кешеләр белән эшләгәндә генә эш барып чыга дигән фикердә торам. Һәм Резеда белән катнашны эшләгән вакытта Йылдызның да без инде ул вакытта икәү эшләдек. Йылдызның да минем дә шундый тәэсир калды. Резеда җигет, аңа таянырга була, аның белән теләсә кайда разведкага барырга да, яуга чыгарга да була дигән шундый тәэсир калган иде. Һәм менә безгә авыр түгел, безгә җиңел дә түгел, авыр да түгел. Ничектер бик табигый. Менә бер нәрсәдә конфликтка барып җиткерә торган бернинди дә ситуацияның Аллага шөкер килеп чыкканы юк, чөнки без бер дулкында, без бер-беребезне ишетәбез, ике кеше бер-берсен хөрмәт иткәндә һәм ишеткәндә уртак нокталарга килергә мөмкин. Резеданың сүзгә карата, текстка карата шул кадәр сакчыл булуы һәм шул ук вакытта ул бит әле спектакльнең музыкаль яңгырашында үзе эзләп тапкан кеше. Менә безнең бик күп музыкантлар булачак. Резеданың үзенең иҗат иткән һәм Миләүшә Хәйруллина дигән композиторның минем сүзләргә иҗат иткән җыры, шулай ук Джона дигән бик бүгенге көндә үсеп килүче бик матур иҗат төркеме бар. Джона төркеменең җыры яңгыраячак. Менә Резеда шуларның бөтенесен дә бик зәвыклы рәвештә җыя белә. Актерларны да, музыкаль яңгырашны да ул точечно диләр инде русча, шулай белә. Кайсы бара, кайсы музыкант, менә монда кем, менә аның шундый панорамасы бар. Шуңа күрә мин эшнең башында ук Резеда, мин сиңа тулаем ышанам, Резеда миңа әйтә, син хәтта үзеңә дә ышанма. Ләкин мин аның белән ышанып эш итәм, ул да таянып эш итә, шуңа күрә эш Аллага шөкер җайлы бара. Рәхмәт, һәм сорау Идел сезгә, инде сез бу спектакльгә ничек килеп эләктегез? Аңлавымча, бу сезнең өчен шулай ук беренче тәҗрибә поэтик спектакльдә, шулай бит? Һәм сез нинди роль башкарасыз, үзегезнең ролегыз турында да сөйләгез.
Мен Қазан театр училищесін тәмамлағанда біз поэтик спектакль қойған едік училищеда оқығанда. Ләкин ол оқу дәуірі қысаларында еді. Мындай теге тамашашыға көрсәтә тұрған зур спектакль түгел еді. Бұл спектакльға келіп кіру тарихын бәлки ярақтан башласам дұрыс болырдыр. Біз Резида белән Тинчурин театрында бірге эшләгән идек. Һәм мин аннары хәрби хезмәткә киттем дә, мин хәрби хезмәттә йөргәндә, менә Луизада әйтеп узды, ишек спектаклендә Резида иҗат иткән җырларда булачак көйләр. Һәм мин армиядә хезмәт иткәндә тыңлап йөри идем шул Чулпан спектакленнән җырларны. Мин Резидагә дә язган идем. Алла бер сак айткач, бер тагы проект куйсак яхшы булыр идек дип. Ул әлбәттә дигән иде. Һәм менә көннәрдән бер көнне миңа Резида Ириковна язды. Шигъри спектакль куябыз диде. Мин сорап бирдем, кемнең шигырьләренә дип. Ул Луиза Янсуар шигырьләре була ди. Мин уйланып куйдым. Әлбәттә Луизаның аның менә Резида да әйтеп узды, бер артык ноктасы да, төре дә юк, барысы да төгәл. Ләкин шуңа да карамастан аның образлары, персонажлары ниндидер теге завуалированный ничектер үзенчә бирелә, һәм ул бер укудан гына җиңел аңлап булмый аның шигъриятен, минемчә. Ләкин моңа да карамастан мин ризалаштым да, менә репетиция дәверендә әкрен генә ача башлады, ачылды, аңлашылды барысы да. Һәм гомумән бик матур спектакль булыр дип уйлыйм. Һәм гомумән училищеда да укыганда мин шигырь темасын ярата идем. Гомумән менә поэзия хәзер кешеләргә кирәк микән дигән сораулар белән мин дә бирелә идем. Һәм шигырь көченә, нәфис сүз көчен мин армияда шулай аңладым. Кичке тикшерү вакытында, мылтыгымны присяга вакытында да мылтыгымны тотып, теге Балтыйк буендагы күккә карап, йолдызларга карап, туган илемне сагынганда мин менә шын теге йөрәгем һәм калбым белән ул менә Муса Җәлил, Абдулла Алиш, менә Фатих Кәримнең шигъриятен аңладым дип әйтсәк була. Һәм бу спектакль, поэтик спектакль миңа карса бик кирәк. Нәфис сүзнең яңадан теге көче турында кешеләргә әйтү, ничектер тамашачыга бу яңа продукт түгел, әлбәттә аны безнең менә урта буын кешеләре белә. Нәрсә ул шигъри спектакльләр чөнки ул элек еш куела иде. Хәзер моңа игътибар театрларда, режиссерлар аша миңа калса әзәйде. Моны яңадан популяризировать итү бик кирәк миңа калса. Рәхмәт, бик кызык. Бу спектакльнең карыйсы килә башлады. Без аны кайда, ничек күрәбез? Кайсы көнне Луиза ул хакында? Һәм менә тагын кыска гына әйтеп үтәсем килә. Монда безнең менә бер каһарманыбыз Идел утыра. Аннан тыш менә Резиданың татар драма курсы, училищедагы татар драма курсы студентлары булар. Беренче курс студентлары Резида аларга шул кадәр катышка шундый бурыч куйды. Беренче курстан ук менә шундый шигырь тексты бар, бер дә катлаулырак бит инде алаймы. Шулай үзләре аша шуны кичереп кара, үзләренең иңнәренә шундый җаваплылык йөге алу. Зөлфият Закиров, Зөлфия Галиуллина, Гүзәл Галиуллина һәм безнең Алсу Максимҗанова дигән җыр һәм бию ансамбленнән биючебез була. Анда бик күп персонажлар, бөтенесен дә ачып бетермим һәм тагын бер кызыкны гына әйтәсем килә. Менә шушы роликта Гөлчәчәк белән Җиңел кулдан безнең килеп кергән иде ике персонаж. Сез аларны мөгаен таныгансыздыр. Аларның берсе Пьеро ролендә Радиф Кашапов һәм Әрликин ролендә Йылдыз Миңнуллина. Һәм менә спектакльдә дә алар спектакльне үзенә күрә бер көйгә, көйләнешкә куючы персонажлар булачак. Ягъни бу спектакльдә барысы да шундый кызыклы рәвештә, хәтта ниндидер бер мистик рәвештә дип әйтим микән, укмашты. Бөтен кайдадыр өшеп йөргән идеялар минеке булсынмы, Резиданеке булсынмы, шул ук Иделнеке булсынмы, бөтенесе дә ничектер бер төенгә төйнәлделәр. Һәм менә шунысы белән дә кадерле ул безгә. Угылда башланачак 19 сәгать 00-да, сәгать кичке 7-дә, 27 апрельдә. Һәм безнең шундыйрак проблема килеп, проблема түгел, безнең өчен бик күңелле күренеш инде ул. Безнең бик
күп килергә торучы тамашачыбыз бар булып чыкты һәм без киләчәктә бу спектакльне яңадан кабатлау турында сөйләшүләр алып барабыз бүгенге көндә Угол җитәкчелеге белән һәм бәлки киләчәктә әле җәйгә табарак мөмкинлек булгачтан Камал театры сәхнәсендә кече сәхнәдә дә кабатлау мөмкинлеге насыйп булыр дип ниятләп торабыз. Безнең урыннар бик инде урыннар тулып бетте. Тамашачыбыз билгеле. Киләчәктә дә, әгәр дә сез безгә хәер хаклы булып төркемнән, калып төркеменнән күзәтеп торсагыз, һәм менә без бик рәхмәтле сезнең безгә булган игътибарыгызга, киләчәктә дә моны яктыртып торабыз һәм әле тагын бер генә тапкыр очрашмабыз дип ышанып калам. Һәм мин инде өстәп әйтәсем килә, Татар-информ Татар сайтында әлеге спектакльнең онлайн трансляциясын оештырырга ниятлибез. Һәм әлбәттә аның язмасы да безнең сайтта куелыр. Рәхим итегез, коллегаларым, сезгә сүз, сорауларыгыз булса, рәхим итегез, Татар-информ. Сорау Иделгә, менә монда хатын-кыз тоемлавы, дөньяны менә бүгенге көнне хатын-кыз яшьләрнең тоемлавы, аңлавы диелгән. Монда хатын-кызлар, шигырь авторы да хатын-кыз, куючы да хатын-кыз. Бу ир кеше тоемлавына да туры киләме, әллә хатын-кыз тоемлавы турында сүз барамы? Миңа калса, монда һәрбер кеше, бу спектакльдә һәрбер кеше һәрбер шигырьдән үзенә ниндидер әйбер алачак. Миңа барыбер анда мәхәббәт темасы да күтәрелә. Мәсәлән, миңа менә шәхсән беренче читкада Луиза үзе шигырьләрне бар, актерларны тезелеп утырдык та, Луиза үзе укыганда ниндидер шигырьләрдә мин барыбер үземне таба идем. Ул теге шигырь Вокзаллар турында шигырь анда бик матур бар. Гомумән мин сөйли торган шигырь, финал шигыре. Без яшьлектә әле дип атала торган. Анда да миңа карса ул теге хатын-кыз күзлегеннән түгел, аны Луиза ничектер барбер теге бөтен кешенең фикерен ничектер үзенең башында туплап, аны ничектер шигъри тукымага салган. Менә ул осталыгы, ул бит шагыйрь осталыгы да шунда чагыладыр миңа калса барыбер. Без яшьлектә әле ул гомумән мин инде бака бөтен кыстыргандай дип әйтим. Ул гомумән безнең, мәсәлән, менә шул финал шигырь гомумән безнең чорыбыз турында. Менә без бер буын шагыйрьләр, бер буын иҗатка килгән кешеләр һәм шул ук иҗатчы да ул барбер ашый, эчә, акча эшли, тамагын туйдыра, ниндидер тормыш коллизиялары аша үтә. Мин үзебезнең чорны, үзебезнең буынны күпмедер дәрәҗәдә үзем аша кичереп, аның логикасын, фикерен, дөньяга карашын чагылдырырга тырышканмындыр, мөгаен ул шигырь аша. Без яшьлектә әле без һаман да җир күчәрен кузгатабыз төндә. Шундыйрак рухтагы шигырь, ягъни без әле һаман яшьлек максимализмыннан китеп бетмәгәнбез, ә инде югыйсә үзебезнең урта яшьтәге чорыбызга килеп җитәбез дигәнрәк шундый рухтагы шигырь, һәм ул миңа калса аның җинесе юктыр. Рәхмәт, тагын бармы сораулар? Рәхим итегез. Хәерле көн, Регина Шихабдинова, Татарстан радиосы. Сорауым Луизаға, менә сез беренче тапкыр репетициядә булдым дидегез. Әсәрләрнең авторы буларак режиссурага ниндидер үзгәрешләр яки үзелешегезне кертергә теләк тумадымы? Үзелешемне кертергә дип бу турыда режиссерның күрүенә үзелешемне кертергә бу турыда сорау булырга мөмкин түгелдер мөгаен. Резидә ул бик сак кеше, андый мәсьәләдә ул миңа иң беренче, мин әле репетициягә кергәчтән үк шунда ук әйтеп куйды. Кайда яңгырашы җитешеп бетми, кайда нинди җитешсезлекләр бар, кайда син күрергә теләмәгәнрәк моментлар бар, шуларга игътибар итеп утыр дип, менә мин әле бүген дә Алла бирсә блокнот белән утырачакмын. Без андый мәсьәләдә ничектер бер-беребез белән проблема тумый, без ярашабыз. Шуңа күрә мин сәхнәдә Резидә куйган шул шигырь фактурасы буенча сәхнәдә Резидә куйган тарихны мин аңладым, кабул иттем. Ул инде минем тарихым булудан туктады һәм ул инде тамашачыга 27 апрельдә күрсәтелгән вакытта бөтенләй башка кешеләрнең тарихы. Алар минем шигыремә нигезләнгән генә. Мин бик сокланам, бик горурланам менә актерларның, музыкантларның, шундагы коллективның эшләве белән. Алар бөтен эшләрен ташлап, менә шушылай без бит инде энтузиазм белән йөрүче кешеләр, безгә бер кайдан да финанслар явып тормый диек. Менә кешенең
чынлап та иҗат кешесенең нәрсәдер эшлисе килә икән һәм ул аңа кирәк икән һәм бәлки киләчәктә бу проектларның әле материаль нигезедә булыр, бәлки моны бәяли башлау чорына дәверенә керербез. Рәхим итегез тагын. Мөмкин булса калган спикерларга да бершер сорауым бар. Киләсе сорауым Иделгә. Менә Калиб җыены поэтик спектакльләр форматын популярлаштыруда үз өлешен кертә. Актер буларак мондай куелыш формасына сезнең карашыгыз нинди? Актер буларак мин бу коелышка бик уңай карыйм. Чөнки мин менә репетицияларга барганда да анда эштән соң китәм дә, мәсәлән, барам һәм шундый уйлар миңа килә, менә без бит менә Луизда әйтебез шул ук шигырь теге без яшьлектә дигән, ничек тә барасын да барбер үзеңне шул ниндидер зур мәдәни казанда кайнаганыңа бик ничектер җанга рәхәт булып китә. Һәм гомумән поэтик спектакльне баяда әйтеп уздым, популярлаштырырга кирәк, миңа калса, халыкта ниндидер шигырьгә карата тәм уятырга кирәк. Шуңа күрә мин уңай карыйм бу поэтик спектакльләргә. Менә драма әсәрләре белән чагыштырганда, бәлки теге уйнавы башка төрлерәкме? Менә шунда тукталып китсәгез иде. Драма әсәрләре белән чагыштырганда, гомумән драма әсәрләрендә дә уйнаганда да син бит инде анда определенный персонажның образына, рольгә керергә тиешсең, ә монда син бәлки ничектер үзең буларак, менә мәсәлән анда Идел буларак шул шигырьне бирергә тиешсең, образлар аша барып башыңда ниндидер образлар булырга тиеш, шуны күз аллап, син тамашачыга ул Луизаның фикерләрен һәм гомумән шигырьнең мәгънәсен җиткерергә тиешсең. Миңа калса булар икесе дә буларны бүлеп булмый. Драма әсәре булсын, шигъри булсын, анда бар бер актер кеше ул үзе аша үткәрергә тиеш һәр рольне, һәр сүзне, һәр нуктаны, һәр өтерне. Монда мин дә бер әйбер өстәп алыйм әле. Гафу итегез, өстәп узыйм. Менә әлбәттә монда беренче курс студентлары катнаша, анда кызлар, егетләр, аларга 16-17 яшь кенә ни бары, һәм миңа калса аларга да бу бик колоссаль опыт. Шундый шәп режиссер белән эшләүдә, һәм алар барбер шул яшь булуларына да карамастан, ничектер барбер үзләренең теге күзлеге аша ничектер үткәрергә тиеш бар бу ниндидер глобаль ниндидер сорауларны. Шуңа күрә Менә Резидә сүз алганчы, алар минем үзем өчен бик кызыклы карап тору, чөнки син язган вакытта өстәл белән һәм ялгызлыгың белән һәм шушы өстәлдә яткан кагазың яки ноутбугың белән күзгә күз битендә име һәм бер нәрсәдә тормыйсың артыңда һәм бер нәрсәдә тормыйсың каршыңда, ул теге тоталь ялгызлык ноктасында языла барыбер текст. Һәм менә монда мин карап торам Резидәнең кайбер персонажларны куюы һәм шул ук вакытта студентларның да һәм актерларның да менә бөтенесенең дә үзләре аша кичерүләре, мәсәлән, алар роликка төшәргә барган вакытта юл аша чыгалар һәм шигырь кабатлап чыгалар. Менә шулай бит анда үзләренең нәрсәдер башларындагы идеялары белән мин бит менә моны уйлап йөргән идем, Луиза, беләсезме, менә шул вакытта менә минем тормышымда шундый вакыйга булды, менә ул бит миңа бик тәңгәл булган икән. Һәм миңа Резидә аннан соң әйтә, монда бит мин бар дип табалар дип. Һәм менә шунысы бик кызыклы, кеше үзендә яшәгән ниндидер уйларны, фикерләрне бер ноктага китереп, төйнәп үзенә җаваплар таба. Һәм язган кеше буларак минем өчен менә монысы бик зур бәхет. Кемдәдер сорауларына җавап табу мөмкинлеге бирә икән, персонажлар аша шунысы бик кадерле. Сезнең тагын сораугыз бар. Сорауым Резидәгә. Глобаль сорау. Режиссер күзлегеннән караганда, поэтик спектакльләрнең мәдәният аренасында роле нинди сезнеңчә? Һәм менә безнең Татарстанга килгәндә инде татар тамашачысы үз итәме аны һәм аның киләчәге нинди? Менә мин беренче тапкыр әле Тинчурин театрына эшләргә генә килгәндә Рашид Мулгалиевич Разил Валиев шигырьләре буенча «Язмышым юлларым» дигән спектакльне тәкъдим итте тамашачыга. Һәм мин шул спектакльдә ассистент буларак эшләдем. Һәм менә бу инде беренче тәҗрибә булды. Һәм моңарчы татар поэзиясы белән сәхнәдә татар поэзиясы белән очрашканым булмады. Әмма дә ләкин
Мәскәү театрларының спектакльләрен караганым бар. Һәм мин инде поэзияга давно влюблена. Тәннән гашык. Күптәннән гашык, Һәм Тинчурин театрында гына язмышым юллары, Сөйгымерне Тукай шигырьләре буенча, Мөхәммәд Мәгдиев проза әсәре буенча без 41 ел балалары. Бу эш бик глобаль, бик зур, миңа бик якын спектакльләр. Бик яратам мин ул спектакльләрне. Һәм бик горурланам безнең театрда ул спектакльләр булганга. Һәм тамашачы әлбәттә инде күбесе әзер түгел, ләкин карарга әзер түгел, килергә әзер түгел. Менә килгән кеше битараф кала алмый. Килгән кеше шигъри спектакльләрне, шигырьләрне ярата, үз итә. Менә мин шигъри спектакльгә барасыңмы дип сорасаң, менә монда курка башлыйлар. Чөнки шигырь сүзен ишеткәндә кеше гомумән, юк, шигырь юк, юк, бу минеке түгел, минем өчен түгел бу, юк. Мин менә берәр нинди булса да аулагый күрсәтсәгез миңа, менә шунсы әйбәт була. Белмим, бу гомумән кешенең бәлки ниндидер берәр яңалык үзенә кертергә куркуы микән. Бу бит инде поэтик, гомумән бит инде безнең театр тамашачысы әз генә консерваторлар. Алар шигырьләрне генә түгел, алар зарубежный авторлардан да куркабрак йөриләр. Һәм шуңа күрә менә һәр Камал театрында да Агыла да булып Агыла дигән шигъри спектакльдә чыкты. Әгәр дә без куя башлыйбыз икән, аннары тамашачы да аны бит ялештерергә кирәк. Әгәр дә менә студентларым турында әйтсәк инде, менә алар беренче курс. Алар шигырьнең нәрсә икәнен дә аңламый торган кешеләр. Алар бит инде менә килделәр, алар экзаменнарын бирделәр, шигырь сөйләделәр, ничектер аларны ничектер өйрәткәннәр инде мәктәпләрдә. Һәм беренче тапкыр Луиза укыганда шигырьләрен куркып кына утырдылар инде бу шигырьләрне нәрсә турында икән, ничек укырга икән буларны. Хәзер менә мин карыйм, алар уже бер ступеньга үстеләр. Чөнки алар телне башкача аңлый башладылар. Алар сүзне башкача аңлый башладылар. Һәм мин карап торам, алар барса да бит инде социаль шәкелләрдә бар. Карап торам, татар шигырьләрен укый башлаганнар, репостить итә башлаганнар. Димәк, кешегә аңлатырга кирәк. Кешегә шигырьне кагаздан гына укып булмый. Рус театрында, Мәскәүдә үз вакытында Таганка дигән театрда бик популярлаштырдылар Высоцкий кебек кешеләр. Алар Антимиры дигән Вознесенский әсәре буенча зур спектакль тәкъдим иттеләр. Безнең театрда Гамлет дигән әсәрдә бу бит инде шигырьне аңлатырга кирәк. Шигырьне яратырга кирәк. Әгәр дә актер үзе шигырьне аңласа, шигырьне яратса, әгәр дә шигырьнең мәгънәсе булса, әгәр дә инде шигырьләре әйбәт булса, ул үзенең шигырьләре әйбәт. Димәк, тамашачы да аны кабул итәр. Шуңа күрә мин нәрсә дип әйтә алам инде, белмим. Кирәк микән ул, кирәк түгел микән, ләкин минем шигырьләр белән эшлисем килә. Әгәр дә минем эшлисе килә икән, димәк, тагын берничә кеше табылыр, ул шигырьләрне тыңлыйсы килгән кешеләр. Шул гына. Һәм монда шундый бер момент та бар, шигърият ул нәрсә генә булмасын, проза әсәре ул әле ниндидер бер логик анализ ясап иҗат ителәме? Шигърият ул бит кешенең эчке рефлексиясыннан килә. Һәм менә шушы очракта
Шагыйрьләр нигездә үзенең дәверен, үзенең менә шушы без утырып торабыз менә монда, дәрәз артындагы дөньядагы чынбарлыкны көзге кебек үзендә чагылдыручы иң беренче кешеләр дип әйтик инде, чөнки аларның ниндидер тоташу җепләре бар. Һәм алар эмоция аша, үзләренең кичерешләре аша беренчерәк чагылдыралар. Һәм менә бу очракта кирәклек шушының белән бәйледер дип уйлыйм мин, чөнки без бүген кайда яшибез, ничек яшибез, ни өчен шушы юнәлештә барабыз, кайда ялгышабыз, шагыйрь бит үзе борчыла һәм язган кеше өчен ул дөрес яшимме мин дигән менә шул сорау, дөрес эшлимме мин дигән сорау эленеп тора һәм ул бөтен яшәгән кешеләр өчен дә эленеп тора. Шуңа күрә кирәклеге шундадыр дип уйлыйм. Гомумән тамашачыларга әйтәсе килә, курыкмасыннар, поэтик спектакльләрдән йөрсеннәр, карасыннар, бәлки алар уйлыйлардыр теге поэтик спектакль дигәч, теге актер чыга да анда ак күлмәк, кара штан киеп, анда просто теге шигырь генә укырдыр дип. Хәзер бит поэтический спектакльләр алар төрле яңа новаторский алгарыш алып киттеләр алга таба. Анда теге актер чыгып шигырь генә куймый, ул аны чыннан да үз аша үткәрә, анда җырда бар ул поэтик спектакльләрдә бию дә бар. Шуңа күрә тамашачылар килсеннәр, карасыннар, хәтта урыннар булмаса да күтеп калабыз. Моның турында әле бер анекдот искә төште. Знаю я вашего Карузу, ни слуха, ни голоса, откуда ты знаешь, где ты его слышал? А сосед напел. Вот менә шул турыда. Әгәр дә инде кемдер кайчандыр ак рубашка киеп, сәхнәгә шигырь укый белмичә чыгып шигырь укыган икән, кеше аны тыңлап ышамаган икән, бу әле бер нәрсә дә түгел. Әле ак рубашка киеп шигырь укый беләле син. Менә шуның турында. Сөйләшергә, шигырьне сөйли белергә кирәк. Менә шунысы иң мөһим. Һәм гомумән Ничек сөйләргә аны? Ансы инде башка мәсьәлә. Әлбәттә, мин режиссер буларак аңа кызыл калпак та кидертә алам, аны биклеккә дә мендерә алам, аска да төшерә алам. Ләкин ак рубашка киеп, мәгънәсен җиткерергә, менә шунысы иң мөһим. Тагын сораулар бармы? Татар информ. Резидә, менә сез бит инде уже үз исемегезне булдырган режиссер әйеме? Сезнең спектакльләрегез күп, сезне карыйлар, сезне беләләр. Бу коммерческий проектта түгел, сезгә нәрсә кирәк булды бу? Сез бу акча эшләми торган проект. Башкаларга кемгәдер ул исем булдыру өчен кирәк, аңлыйм мин, сезгә. Мин гомумән иҗат белән акча, алар берничек тә бергә яши алмыйлар дип уйлыйм. Театрда да эшләгәндә һәр студентларга да минем иң мөһим бер сүзем бар. Әгәр дә сез студентларга гына түгел, гомумән бөтен кешегә дә. Әгәр дә сез иртә белән торып, мин иртәдән кичкә кадәр бушка урам сиберәм дисәгез, димәк бу сезнең эшегез. Әгәр дә сез иртәдән кичкә кадәр театрда бушка репетировать итәм дисәгез, димәк бу сезнең эшегез. Акча турында монда сөйләшеп булмый. Бу бит минем 24 сәгать суткада минем иҗат итәсем килә. Һәм әгәр дә инде минем моның өчен вакыт бар икән, монда акча турында мин сөйләшеп тә тормыйм. һәм менә Шуның өчен генә, иҗат өчен генә. Һәм менә исем булдырырга теләүчеләр исеменнән дә әйтеп үтәсем килә. Калипнең дә, минем дә, монда утырган Иделнең дә исем өчен эшләнгән проектта түгелдер дип әйтер идем мин. Чөнки мин инде баштан ук әйтеп үттем, миңа кызыклы ничек чагыла ул текстлар кешеләр язмышында. Иделгә актер буларак шулай ук үзенең аның ниндидер бурычлары бар, үз алдына куйган максатлары. Һәм тагын шуны кабатлап үтәсем килә. Иҗат кешесенә бергә җыелып, нәрсәдер эшләмичә, нәрсәдер тудырмыйча тору мөмкин түгел. Һәм әгәр дә бу иҗат өчен тиешлечә дәрәҗәдә әҗрен түли белмиләр икән, ул иҗат кешесенең дә проблемасы түгел. Бәлки без бозны кузгатыр өчен дә эшлибездер бу эшне. Рәхмәт. Тагын бармы сорауларыгыз?
Әгәр сорауларыгыз булмаса, матбугат конференциясын төгәллибез. Сезгә әлбәттә бу спектакльдә уңышлар телибез, безнең күрәсе килә, карыйсы килә һәм ул тагын кабатланыр дип өметләнәбез. Барыгызга да хәерле, матур эш көннәре телим. Рәхмәт. Рәхмәт, уңышлар.